Гаиләдә киштән тавыш чыкты. Кискен сүзләр әйтеп ташланды. Онытылды гүя сөю хиссе. Әллә нидән генә башланды. Иртән ирнең эшкә китәсе бар. Ә йөрәген тырный әрнү хиссе. Юктан гына гауга чыкканын да төн эчендә ул аңлады төсле. Хушлашмыйча ирешекне япты. Карап алды тәрәзәдән өйгә. Белсәләрме шул чак киткәнлеген аның мәңгегә. Хатын торды, өйдән кирләр юды, өй җыештырды, ашын пешерде, үзе һаман күңеленнән әрнеп кичәгене искә төшерде. Озаклам ирештән кайтыр, эндәшмәскә кирәк үзенә, гаибен аңлап гафу үтенсен ул, карамам да шунсыз йөзенә. 6 тулды, 7, 8. Ишек ябык, бусагада тынлык, йөрәк тибә әллә нигә ярсып, бу вакытка кадәр кайда булыр? Шул чак тышта ыгызыгы купты, кычкырыш һәм үкереп елау, күрше малай тыны булып сүрән салды, шахтада шартлау. Шартлау. Кыска гына шушы бер сүздән меңелешкә телгәләнде йөрәк. Ул моңарга әзер түгел иде, юк, ышанмыйм, исәндер ул, исән. Йыгылатыра урам буйлап чапты, кайнар яшьләр булды үпкәсен, кичәге төн бәгыр итен телде. Эх, белсәмен ниләр көтәсен. Иртәгесен ниләр көткәнлеген әгәр киштән белгән булсалар. Карак сыман, кинәт килә үлем, сөю көткән чакта бусага. Якыннарны юкка үпкәләтмик. Бер көнлек бу дөнья, бер мизгел. Эндәшмичә калган сүзләр авыр, зәңгәр күкләр каргышларга сизгер.